Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Әлеге институтта күп еллар хезмәт куючы, атаклы галим, текстолог, филология фәннәре докторы, профессор Зөфәр Рәмиевнең тормышы һәм гыйльми эшчәнлеге хакында. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты 1939 елның 23 августында оеша. Шул ук елның 7 октябрендә ул татар теле һәм әдәбияты фәнни тикшеренү институты буларак эшли башлый. Институтта татар теленең тарихы һәм бүгенгесе, татар әдәбияты тарихы һәм башка халык әдәбиятлары белән бәйләнеше, текстология һәм археография, татар халык авыз иҗаты, театр, рәсем, музыка сәнгатенең актуаль проблемалары тирәнтен өйрәнелә. Институт Бөек Ватан сугышына кадәр 5 бүлектән тора. Әдәбият, халык авыз иҗаты, татар теле, рус теле һәм тарих. 1961 елда тарих бүлегеннән археология һәм этнография аерылып чыга. 1968 елны сәнгать, 1975 елны иҗтимагый фикер бүлеге оештырыла. 1988 елда исә яңа икътисад, 1990 елны тарих һәм мәдәни истәлекләр татар энциклопедиясе бүлекләре ачыла. Бүгенге көндә Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында 200-дән артык фәнни хезмәткәр эшли. Тел, әдәбият һәм халык авыз иҗаты юнәлешләре буенча докторлык һәм кандидатлык диссертациялары яклау советлары бар. Институтның галимнәре гуманитар фәннәр үсеше, татарлар һәм Татарстан Республикасында яшәүче башка халыкларның милли рухын, мәдәниятен торгызуга бик зур өлеш кертәләр. Институт Мәскәү, Петербург, Башкортстан, чит илләрдән Америка Кушма Штатлары, Төркия, Казакстан, Үзбәкстан галимнәре белән тыгыз элемтәдә тора. Анда ылпат галимнәр хезмәт куя. Аларның һәр кайсы милләтебез өчен зур эшләр башкаручы шәхесләр. Без бүгенге тапшыруда институтның язма һәм музыкаль мирас үзәге баш фәнни хезмәткәре 53 елдан артык гомерен фәнни эшчәнлеккә, институтка багышлаган Зөфәр Зәйни улы Рәмиевкә тукталырга булдык. Зөфәр ага әдәбият галиме, текстолог, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре һәм фән эшлеклесе. Фәндә алып торган төп юнәлеше 20-нчы гасыр башы татар классик әдәбияты тарихы һәм текстологиясе. Күптән түгел Татарстан Республикасының Милли музейында галимнең 85 яшьлек юбилеена багышланган кичә булды. Анда безнең хәбәрчебез дә барып кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Татар әдәбияты классикларының әсәрләрен китап рәвешендә кире кайтарган. Гомерен аларның иҗатын өйрәнүгә багышлаган галим текстолог Зөфәр Рәмиевкә быел 85 яшь. Бу юлы Тукай музеена шул уңайдан җыелдык. Бүгенге көндә федераль исемлеккә кергән 60-тан артык дәреслегебез бар. Һәм әле тагын 26 дәреслек исемлеккә кертер өчен Мәгариф министрлыгына җибәрелде. Һәм ул татар теле дәреслегеме, әдәбият дәреслегеме кайсын гына без ачып карасак та, анда Тукай әсәрләре һәм әлбәттә инде дәреслек авторлары Зөфәр Рәмиевнең хезмәтләренә нигезләнеп, бу дәреслекләрне язалар, эшлиләр. Һәм укучыларыбыз да аның хезмәтләрен бик еш кулланалар. Конференциялар безнең бик еш уза һәм конференцияларда укучыларның иң яратып сайлый торган темалары ул Габдулла Тукай, Фатих Әмирхан иҗатлары һәм әлбәттә инде буларга әзерләнгәндә Зөфәр абыйның хезмәтләреннән башка гына берничек тә әзерләнеп булмый. Бу хезмәтләре өчен Зөфәр Зәйни улы Рәмиевкә бик зур рәхмәт белдерәбез. Шарага аны хөрмәт иткән шәкертләре, Ялидә иңне-иңгә терәп фән дөньясында гизгән галим хезмәттәшләре, шырдашлары, якташлары да килгән иде. Һәр кайсы үзенең изге теләген җиткерергә ашыкты. Теләсә кайсы хезмәтен алып карасаң да, теләсә кайсы мәкаләсен алда энциклопедиядән үтәргәннәрдән хата табалмыйсың син. Ничек бар түгел булганча бәян итү һәм аларга ныклы нигездә
шарып болған. Менә нинди өлеш, ягъни якынча булу, анда ниндидер бер тик фараз итүләр, текстолыкка хас түгел. Менә шушы ягы белән дә аның хезмәтләре бик кыйммәтле. Зөфәр дустыбыз яшь галимнәр тәрбияләүгә бик зур ярдәм кертте. Шара барышында Зөфәр Зәйни улы әдәбият фәненең хирургы дигән фикер дә яңгырады. Шуннан да татар әдәбиятына фән буларак яңа сулыш иргән шәхес ул. Дөресен генә әйткәндә, менә безнең соңгы 50-60 елыбызда фәнебез татарны өйрәнү, аның рухи мирасын, тарихын өйрәнү менә шактый алга китте. Төрле тармакларда. Шундай җитди академик басмалар, ниләрдә фәнни хезмәтләр чыкты, һәм аларның нәтиҗәсе башкаларда күренә. Һәм булар арасында менә Зөфәр Зәйни улы Рәмиев хезмәтләре, аның эшчәнлеге шулай ук бик тә мөһим урын алып тора. Ул инде аның төп тармагы менә текстология дип әйтәләр. Ягъни иң беренче чиратта менә безнең бик күп әдипләр бит инде аларның әсәрләр язган, аларның әсәрләренең теге төрле вариантлары булган, аларның кайберләре теге өлешчә кыскартылып басылган. Менә шушыларны теге дөрисләү, аларның теге төрле басмалар бар икән, аларны чагыштыру үзара һәм аларга аңлатма бирү. Бу бигрәк тә менә элеккеге чорга, гарәп язуындагы хезмәтләргә, газет журналларга карый. Менә шушы юнәлештә Зөфәр Зәйни улы теге безнең нигә бик тә күренекле урынны били. Бу авыр эш, бу теге сабырлык сорый. Әмма менә шушы аның тырышлыгы аркасында Габдулла Тукай, Гаяз Исхакый, Муса Җәлил, Нәҗип Думавый һәм башкаларның менә шундый хезмәтләре чыкты. Зөфәр ага Рәмиев бу мактау сүзләренең һәрберсенә лаеклы. Шырдашларың, замандашларың тарафыннан бу кадәр югары бәя алу үзе зур бәхет түгелмени? Зөфәр Рәмиев 1938 елның 24 июнендә Кама Тамагы районы Уразлина авылында дөньяга килә. 1941 елгы дәһшәтле сугышның гарасатлы давыллары Рәмиевләр гаиләсенә дә кагылмыйча калмый. Аның әтисен сугышка алалар. Сугыш һәм ятимлек ачысы Зөфәр абыйны һәр нәрсәгә сак карарга, уйлап эшләргә өйрәтә. Ул 1945 елда Уразлина авылы башлангыч мәктәбенә укырга керә. 1949 елда районның Олы Кармалы урта мәктәбендә укуын дәвам итә. 1955 елда аны тәмамлап Казан дәүләт педагогика институтына математика белгечлеге буенча укырга керергә тели. Ләкин төп фәннән имтиханын тапшыра алмау сәбәпле хыялы тормышка ашырылмый кала. Һәр начар нәрсәнең яхшы ягы булган кебек, бу уңышсызлыгы бала чактан әдәбият белән кызыксынуы аны теләпме, теләмичәме гуманитар юнәлешкә кертеп җибәрә. 1955-1956 елларда Зөфәр Рәмиев Казанның 3 номерлы техник училищесына укырга керә. Бер үк вакытта Казан дәүләт университетының тарих-филология факультетында татар теле һәм әдәбиятының читтән торып уку бүлегендә белем алуын дәвам итә. Беренче курсны тәмамлагач, аны Совет армиясына хезмәткә җибәрәләр. Армиядан туган төбәгенә кайтып, Кама Тамагы районының Кызыл Байрак газетасында әдәби хезмәткәр булып эшләп ала. 1962 елда яңа гына ачылган Уразлина 8 еллык мәктәбенә укытучы булып урнаша. 1967 елда Тел, әдәбият һәм тарих институтының аспирантурасында татар әдәбияты белгечлеге буенча белем ала. 1970 елда институтта эшкә калдырыла. 1973 елда Хәсән Хәйри җитәкчелегендә Сибгат Хаким поэзиясе дигән темага кандидатлык диссертациясын һәм 20 елга якын вакыт узганнан соң 2002 елның 6 маенда филология фәннәре докторы диссертациясын яклый. Зөфәр Рәмиевнең яраткан җыры Галиябану да яңгырады кичә барышында. Камал театры артистларының бүләгеннән Зөфәр агада без кунаклар да бик мәмнүн булдык.
Безнең сәвәнебездә, безнең рухи тормышыбызда тиңсез булган, теге иңсез диләр фәлән җырда кебек шуны шикелле Тукай энциклопедиясын башлап йөрүчеләрдән Нила абыйга Юзеф белән башлаганнар иде, ул вафат булгач, аны дәвам итте. Һәм менә бу китап инде 1000 100 ничек ул теге ниләрдән 100 биткә якын 80 90 табак шундый капитальный хезмәт инде. Шушының инде төп редакторы. Моның башка бер әйбер эшләмәсә дә, шушы хезмәте өчен генә дә ул тарихка кирип калырлык. Бу бер вакытта Тукай гына түгел. Бу безнең тарихыбызда, бу инде Тукайның иҗаты, аның тормышы, аннан әдәбиятыбызда, анда бик күп факт мәгълүматлар тупланган. Һәм менә бу китабы мин әйтер идем, аеруча мөһим. Әллә әмма ул теге шушыннан безнең җәмәгатьчелек тарафыннан тиешенчә бәядә алмады. Зөфәр Рәмиев татар әдәбияты һәм текстологиясының алтын баганасы. Бу факт чара барышында кат-кат ассызыкланды. Яш буынның аның хезмәтләренә нигезләнүе моңа ачык дәлил. Зөфәр Зәйнәевич билгеле булганча Тукай иҗатына аның ике юнәлеш Тукай һәм Гаяз Исхакый иҗатлары буенча хезмәтләре зур булды. Әлбәттә, аның чыгарган китаплары шиксез бик күпләр алар. Барсында әйтеп тормасак та, текстолог хезмәтен хирург хезмәте белән тиңлиләр. Бу кайсыдыр яктан бик тә дөрес. Чөнки теге бу әдипнең хезмәтләрен текстологик яктан өйрәнгән вакытта без нигездә төрле яклап якын киләбез. Тарих ягыннан, этнографик яктан, әдәби яктан һәм башка шундый актуаль күтәрелгән проблемалар ягыннан карап тикшерәбез. Бу очракта берничек тә читкә китәргә мөмкин түгел. Бары тик төгәллек кирәк. Менә шуңа күрә аны хирург хезмәте белән бәлки тиңләштерәләрдер. Гаяз Исхакыйның әсәрләрен 15 томлык итеп чыгаруда Яли һәм Зөфәр Рәмиевнең хезмәте искиткеч зур. Вак, төгәллек сораучы, халкыбыз өчен әһәмиятле хезмәт бу. Зөфәр абый ул инде тормышның авыр сукмакларыннан килгән кеше, тормыш тәҗрибәсен туплап килгән кеше һәм ул тормышның эшлеңдә, фәннең дә нәрсә икәнен белгән һәм шушынырга гомерен багышлаган шәхесләрнең берсе. Ул, димәк, 50 ел буе бер оешмада эшләгән икән, ул инде гади гына кеше була алмый. Шуңа күрә монда инде ул, әлбәттә, ул әдәбият галиме буларак та, аннан да бигрәк аның соңгы 38 ел, 38 булмый, 48 ел дип әйтергә була. 76 елдан алып, текстология бүлегенә оешканнан бирле, ул гомерен текстологиягә багышлаган шәхесләрнең берсе. Текстологиядан бигрәк Зөфәр ага авыл тарихы белән дә шөгыльләнә. Туган авылына багышлап бастырылган китабы барлык райондашлары өчен зур бүләк булгандыр. Зөфәр Рәмиев, Тукай шәхесен һәм иҗатын өйрәнгән галимнәр һәм әдәбиятчылар Фатих Әмирхан, Жамал Вәлиди, Ибрахим Нуруллин, Гали Халид, Ризда Ганиева, Рәшид Гайнанов, Флорид Әгъзамовлар белән бер рәттән Тукай-видение фәнендә һәм шагыйребезнең мирасын халыкка кайтарып бирүдә лаеклы хезмәт куя. Иң беренче чиратта ул текстолог буларак бөек татар шагыйренең берничә күп томлыгын әзерләүдә катнашкан шәхес. Галимнең гаять зур һәм турдан-туры хезмәте кергән иң саллы басма Тукайның академик 6 томлыгы. Ул 2011 елда нәшер ителә башлый. Зөфәр аганың Тукайны өйрәнү фәненә керткән тагын бер олы хезмәте Тукай энциклопедиясе. Татарның мәшһүр шәхесенә багышланган әлеге тәүге персональ энциклопедия 2016 елда дөнья күрде. Вафатына 2 атна вакыт калганда Габдулла: Килер бер заман һәр язучының үзен, сүзен, тормышын энәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгарлар әле, дип әйтә. Минемчә, аның бу ышаныч васыятен үтәүдә иң мөһиме бөтен әсәрләрен, язма мирасын бастырып чыгару, тормышның һәр сәгатен җентекләп өйрәнү, иҗатын тулаем анализлау. Ди галим Тукайга бәйле хезмәтләре турында сөйләгәндә. Рәмиев ул галим генә түгел, институтның иҗтимагый тормышында актив катнашкан. Аның эшчәнлегендә азмы-күпме роль уйнаган шәхестә.
Ул 20-нче гасырның 70-80-нче елларында институтның партия оешмасы сәркатибе һәм профсоюз комитеты рәисе дә була. 1981-2002 елларда институтның диссертациялар яклау советы әгъзасы. Күп еллар әлеге советның гыйльми сәркатибе, 2007-2012 елларда текстология бүлеге мөдире булып эшли. Шул рәвешле галим фән һәм иҗтимагый тормышны бергә бәйләп, бүген үзе яулап алган фәнни казанышлары белән горурланып яши. Шарада әйткәнемчә, Зөфәр Рәмиевнең шәкертләре дә бар иде. Шуларның берсе Тукай музее мөдире Гүзәл Төхфәтова шушы кичәне оештыручы да булып тора. Зөфәр Рәмиев бик күп яшьләргә, аспирантларга фән дөньясына юл ачкан шәхесләрнең берсе. Менә мин үзем дә Зөфәр Рәмиев җитәкчелегендә фәннәр кандидаты исеменә диссертация якладым. Бу диссертация яклаган еллар инде аларның гаиләләрендә кайгы килгән чор иде, ләкин шуңа да карамастан алар миңа фәнни эшемдә ярдәм итеп, аның юнәлешләрен күрсәтеп тордылар. Һәм Зөфәр Рәмиев ул фән дөньясына гади генә алып кереп китми, ул уен көлке белән, ул шул ук вакытта төрле җыр теллелек белән үзенең юнәлешен күрсәтә. Ул чыганакларны дөрес кулланырга өйрәтә. Һәм шулай ук инде Зөфәр диссертация яклагачтан да үзенең шәкертләрен олы юл башында ташлап калдырмый. Менә без кемнәр белән генә аралашсак та, Зөфәр һәр вакыт үзенең киңәшләрен биреп ярдәм итеп тора. Шара күмәк фото белән тамамланды. Аннары без дә Зөфәр аганың үзе белән аралаша алдык. Мен заводта эшләдем. Заводта әдәби түгәрәк бар. Әдәби түгәрәктә эшләгәндә күпләр завод егетләре вузларга омтылалар. Электә бала шигырьләр бар иде. Шуннан аннары инде вузда укыганда бүленеп киттем. Ну ахыр чиктә вузны бетереп шул аспирантура тәкъдим иттеләр. Армияләрдә булып кайттым, шуннан соң тәкъдим иттеләр дә. Менә шул аспирантурада укыганда диссертациям уңышлы килеп чыкты, якладым һәм мине институтка калдырдылар. Хрущев вакытында бөек классикларны кайтару башлана. Һәм Зөфәр Рәмиев җиң сызганып шушы эшкә алына. Ну, совет чорындагыча biz şol bu institutta tekstologiya bölügi gruppасы барлыкка килде һәм беренче чиратта Тукайның 5 томлыгын, Мәҗит Гафуровның 4 томлыгын, кемнең Фатих Амирханның 4 томлыгын һәм башкаларны чыгару белән җыйдым. Без дә үз чиратыбызда Зөфәр ага Рәмиевка озын гомер, ныклы сәламәтлек теләп калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Әлеге институтта күп еллар хезмәт куючы, атаклы галим, текстолог, филология фәннәре докторы, профессор Зөфәр Рәмиевнең тормышы һәм гыйльми эшчәнлеге хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.